Сәлем, дуслар! Без Сәләт Аксубай клубы! Хей! Мин Ләйлә, Сәләт Аксубай клубының рәисе һәм 2015 елдан Сәләттә. Ә мин Илизә. Мин Сәләт Аксубай клубында 2016 елдан. Командабыз зурая бара. Хәзерге вакытта анда 20 сәләтле бала. Безнең чаралар интеллектуаль, иҗади һәм спорт. Күрәсең килсә, дустым, кил Аксубайга. Без Сәләт Аксубай, сәләтләргә без бай. Һәрберебез йолдыздай. Без Сәләт Аксубай. Biz Сәләт Бөгелмә клубы. Мин Арина Быкова һәм мин Сәләттә 2014 елдан. Ә мин Рөстәм Гыйләҗев. Һәм мин Сәләттә шулай ук 2014 елдан. Безнең клуб үз эшен 2014 елда башлап җибәрде һәм безгә инде 4 ел. Без күп төрле интеллектуаль иҗади чаралар үткәрәбез. Мәсәлән, нәрсә кайда кайчан, Түбәтә уены, сүз батл, Бугафест һәм башкалар. бар көчебезне җыйдык та, һәркем карый алга, кем сомрукта җиңә. Монда Бөгелмә тырыша. Мин Хаева Диләрә һәм мин Сәләт Зәй клубын тәкъдим итәм. Мин Сәләттә 2015 елдан, ә безнең клуб 2016 елда апрельдә оешты. Безнең клубта барлыгы 17 кеше һәм без күбрәк интеллектуаль уеннар үткәрәбез. Безнең иң якын дуслар ул Балык бистәсе клубы. Зәй балык! Без бит яшибез Зәйдә, клубның иң шәбе бездә, без яратабыз Зәйне, ул Татарстанның яме. Без Сәләт Әлмәт клубы. Мин Хафаева Айгөл һәм мин Сәләттә 2015 елдан. Ә мин Зайнуллин Зөфәр һәм мин Сәләттә 2016 елдан. Безнең клуб 2015 елда оешты. Безнең клуб интеллектуаль юнәлешкә басым ясый. Шуңа күрә безнең клубыбызда еш кына интуиция, квиз, Spell Battle һәм ЧГК уеннары үткәрелә. Иң шәп егетләр һәм кызлар җыелган Әлмәт клубында. Әгәр син безгә кушылсаң, бергә булырбыз бер дулкында. Тыш һәм син сәлкеш. Йоу! Кембез Сәләт Казан? Кембез Сәләт Казан? Сәләт Казан клубы. Безнең клуб бары кызлардан тора, ә егетләр һәм алардан. Сәләт Казан. Мин Алимова Эльвина, Сәләттә 17 елдан. Мин Рәхмәтуллина Алисә, Сәләттә 2016 елдан. Ә мин Сахрова Ләйсән, Сәләттә 2014 елдан. Безнең клубта 14 сәләтле бала. Безнең клубта иҗади, интеллектуаль һәм бик күп башка кызыклы чаралар үткәрелә. Без бары клублар белән дә дус. Чөнки без гаилә. Biz Сәләт Яшел Үзән клубы. Мин Тимерхан Шайхетдинов һәм мин Сәләт чараларында 2015 елда катнашам. Мин Маланева Эльвира һәм Сәләттә мин 2016 елдан. Ә мин Хәбибуллина Алсу, Сәләттә 2017 елдан. Сәләт Яшел Үзән клубы 2016 елның сентябрь аеннан Яшел Үзәннең татар мәктәбендә үз эшчәнлеген бик актив башлап җибәрде. Соңгы чаралардан нәрсә кайда кайчан һәм инглиз теле дискуссион мәйданчык узды. Biz монда Яшел Үзән клубыннан бу җирдә яңгырарбыз, ә сез безгә алкышлагыз.